Hayırlı kеш. Россия Федерациясы хөкүмәте Дәүләт Думасына рус телен алынма сүзләрне артык кулланудан саклау турындагы закон проекты кертте. Проектның авторлары рус теленең дәүләт теле буларак халыкларны берләштерүен ассызыклый һәм аны дөрес кулланырга кагыйдәләрдән тайпылмаска өндәй. Закон проекты кабул ителгән очракта дәүләт органнары әзерләгән норматив актларның текстлары лингвистик экспертизада узарга тиеш булачак. Әлеге яңалыкка таянып, студиябыз кунаклары белән тел сәясәте турында фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, бүген тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килеш мобилиясе. Кем абый, сездән башлык, бу инде закон проекты турында, федераль закон, ассызыклап әйтегене федераль закон икәнлегендә, без аны шул гадиләштереп әйтәбез инде, алынма сүзләрдән арындыру турындагы закон дип, бу аның бер өлеше генә билгеле. Алайда, тел бит инде ул тере, күренеш дип әйтик инде, ул яши, ул үзгәрә. Менә аның үсешен шулай дәүләт дәрәҗәсендә кануннар кабул итеп кенә бер төрле калыпларга, кагыйдәләргә кертеп тотып була микән? Толырак итеп әйткәндә, әлеге закон проекты ул 2005 елда кабул ителгән Россиядагы дәүләт теленә багышланган һәм шуңа үзгәрешләр кертү турында әлеге закон проекты. Үзгәрешләр кертүне аның берничә статьясына, берничә маддәсенә кертәләр. Сез әйткән мәсьәлә, алынма сүзләр, башкалар шуның бер өлеше, әмма берсегенә дә төп өлеше дип әйтмәс идем мин. Чөнки монда дәүләт теле буларак рус телен киңрәк формада куллану, дөрес куллану һәм башка бара да шушы бүгенге вазгыятькә дә бәйле рәвештә чит телләрдән алынган сүзләргә килеп чыга. Закон проектында ул бик ачык күренми, әмма аңлатма кагазында бу мәсьәлә аерым ачык итеп билгеләнгән. Шуңа күрә инде монда дөресен генә әйткәндә рус теленә игътибарны арттырырга кирәк. Рус телен башка илләрдән килгән кешеләр, иммигрантлар башкаларга да ныклап өйрәтү һәм инде дөрес куллану, бигрәк тә инде менә федераль оешмалардан башлап, бигрәк тә норматив документларны дөрес итеп эшләү, аларга экспертиза мәсьәләләр, ягъни менә шушы рәвешле сүз бара. Шуңа күрә инде ул безнең өчен, гомумән ил өчен яңа әйбер түгел. Монда ниндидер зур үзгәрешләр күрмим мин, чагыштырып караганда, әмма ләкин дәүләтчелекне саклау, дәүләтнең дәүләт итеп тоткан рус милләтен әйтик, дәүләтне төзүче халык буларак рус теле бара икән, димәк, рус теленә игътибар көннән-көн артырга тиеш, рус телен тиешле дәрәҗәдә өйрәнергә тиешләр, бигрәк тә дәүләт органнары югары дәрәҗәдә дөрес итеп кулланырга этәргеч бирә. Бу инде бәлкем милли республикалардагы рус теленә карата мөнәсәбәткә дә килеп бәйләнәдер. Ягъни бу киң планда итеп карарга кирәк бу законны. Әлеге төрдәге закон ул безнең республикабызда да бар. 13-нче елда кабул ителгән иде, Татарстан Республикасындагы татар телен дәүләт теле буларак куллану мәсьәләсе. Ягъни бу инде излекле рәвештә бара, яңа мәсьәлә түгел, әмма ләкин күтәрелгән проблемалар рус теленә дә һәм татар теленә, Россиядагы башка дәүләт телләренә, башка телләргә дә турыдан-туры кагыла торган мәсьәлә. Менә алынма сүзләр турында сөйләшик әле. Менә сөйләмебезгә игътибар юнәлтсәк, чит илләрдән кергән алынма сүзләр, алар күпме, Әлфия апа, һәм алар безнең сөйләмебезне артык бозамы? Алынмаларга килгәндә, шуннан да без бик күп алынма сүзләрне кулланабыз. Хәзерге чорда гына түгел, хәтта мәсәлән 19-нчы гасырда да татарлар алынма сүзләрне күп кулланганнар. Бу инде күбрәк гарәп, фарсы. Ул вакытта, мәсәлән 19-нчы гасырда чыккан сүзлекләрдә 50%-ка якын татар сүзләре арасында гарәп, фарсы алынмасы. Икенче яктан караганда рус теленнән кергән сүзләр бик аз була. Шул сүзләрнең, мәсәлән 100 мең сүзнең 3-4% гына рус алынмасы була. Һәм менә шушы вазгыять бүгенге көнгә килеп җитте, һәм без инде татар телендә гарәп, фарсы, рус алынмаларыннан гына түгел, Европа теленнән кергән алынмаларны да бик күп кулланабыз.
Бу бер яктан мәгәен минем уемча телче галимнәрнең яңа сүзләр уйлап табырга ялкаулануыннан да килә торгандыр. Бәлки юктыр, чөнки бөтен фән ул хәзер инглиз телендә. Ансы да шулай. Бу фикер белән дә килешәм, әмма мәсәлән, Кытайларда һәр яңалыкның үзенең кытайча исеме бар. Төрекләр дә бу мәсьәләдә эшлиләр. Мәсәлән, шул компьютер дигән сүзне төрекләр матур гына билгесаяр дип әйтәләр, әйме? Без дә санак дигән сүзне кертеп карадык, әмма ләкин кирип китмәде. Без барыбер компьютер дигән сүзне кулланабыз. Ринат, ул ни өчен шулай бара икән? Менә ул яңа сүзләрне норма буларак, менә табигый күренеш буларак кабул итү нәрсәдән тора? Ул сүзлеккә кертүдән генә бер нәрсә дә үзгәрмәй дип аңлыйм мин. Монда бит әле шул турыда да сүз бара, закон проектында ул норматив сүзлекләр, белешмәләр булдыру турында бара. Менә дөрес сөйләшү шулай буларга тиеш дип, менә сиңа сүзлеген тоттыралар, шуның буенча сөйләш дип әйтәләр. Бу реаль әйберме шушы сүзлеккә карап сөйләшү? Беренчедән, Әлфия Шәүкәтовна белән бик килешеп бетә алмыйм, чөнки яңа сүзләр уйлау ялкаулыкка бәйле дигәнне бик килешә алмыйм, чөнки беренчедән андый сүзләр уйланып тора. Ләкин алар сүзлеккә теркәлү белән генә алар җәмгыятькә кирип китә алмый. Монда проблема сүзләрнең булу-булмавында түгел, сүзләрне менә киң җәмәгатьчелеккә кабул иттерүдә дә проблема бар. Бу безнең очракта татар теленә бәйле рәвештә иң беренче мәгариф системасына бәйле әйбер. Без Кытайлар белән дә, төрекләр белән дә бер сафка басып бәхәсләшә алмыйбыз, чөнки телләребезнең статусы башка дәрәҗәдә тора. Ләкин телдәге сүзләрнең статусы Кытайда да шул инде, татарда да шул, төрекләрдә дә. Ләкин аларның суверен дип әйтелгәндә дәүләтләре бар, һәм аларның шул дәүләт кысаларында яшәүче җәмгыяте бар, фәне бар, бары тик аларныкы гына дип әйтергә була инде. Бу очракта без барыбер дә киңрәк карарга тиеш булабыз. Менә ул бит ике яклы бер. Менә без инде галимнәр әйтүе буенча менә соңгы елларда дип әйтик, алынма сүзләренең 70% тирәсе инглиз теленнән керә дип әйтәләр инде. Бу инде дөньяда, цивилизациядагы менә бу үзгәрешләр. Калган 30% тирәсе башка халыклардан. Ул бит ул халыклар, ул дәүләтләр, әлеге телләр рус телен ашада сүзләр керә. Менә белгечләр әйтүе буенча инглиз телендә 300 рус сүзе кулланыла дип әйтәләр. Француз телендә 70-80 сүз тапканнар менә белгечләр. Ягъни ике яклы әйбер шулай бара. Ул бит инде менә хәзер без руслар качакта әйтә инде безгә, нишләп татар телендә менә шушы сүзләр юкмы, ни өчен татар үзе кулланмый. Аныклап алып карыйсың икән, ул сүзләр урысныкы да түгел. Анда хәзер әйтик, музыка юнәлеше буенча индедер анда теге төрле жанрлар, төрле анда җырлау, ни фәлән индедер теге сәнгать юнәлеше алып карыйбыз икән, Италиядә үсеп киткән икән ул үз вакытында, терминология күчкән. Әйтик анда математика, төгәл фәннәр, башкалар инде латин теленнән, грек теленнән кайда үз вакытында әлеге юнәлешләр, әлеге кулланылыш киң җәелеп киткән, шул күчкән. Менә шул бөтен дөньяга күчкән әйтергә кирәк. Бөтен дөньяга күчкән. Шуңа күрә аларны инде без әйтик анда диңгезгә нигә бәйле икән, әйтик голланд теленнән күчкән. Чөнки аларда иң югары дәрәҗәгә үскән булган, аны инде алыштырып, чөнки ниндидер аның үзенең күренеше, үзенең ниндидер бер матдәсе фәләне булырга тиеш. Урыста нинди ни бар, әйтик тройка дип әйтәләр икән, башкаларда ул юк, чөнки карада нидә булмагач шул тройкасы була алмый. Нәкъ менә шушы ни тегендә керә. Анда ниндидер менә самогон манда, тагын нәрсәләр, царь, тагын ниндидер сүзләр. Үзе генә әйтик безнең җирлектә генә булган күренешләр башкаларга тәрҗемә аша керми шушы. Менә бу әле менә безнең телчеләребездә сөйләшә башлаган мәсьәлә, әйтик анда теге яңалык, цивилизация, анда компьютер технология, башкасы килә. Ул бездә күренеш буларак юк. Тегеннән керә, шуңа күрә без аңа бик сирәк очракта гына әлеге күренешне үзебездә булмаган, үзебез уйлап табып сүз беркетеп өлгерә алмыйбыз. Ул чөнки ул җәмәгатьчелеккә таралырга тиеш, җәмәгатьчелек кабул итәргә тиеш. Глобаллашу белән көрәшергә дә кирәк түгелдер миңа калса. Менә сез мисал итеп төрек телен китердегез, һәм чыннан да аларның менә алынма сүзләрне алыштыру буенча махсус сәясәт алып барылды, уңышлы гына алып барылды. Мәсәлән, шул ук мөгаллим сүзе, без татарлар беләбез бит инде ул сүзне, өйрәтмән булып хәзер беләләр, шул сүзне кулланалар. Һәм нәтиҗәдә шуны да әйтергә кирәк, менә
бу сүзләр, алар мөгаллиме дә калды аның, өйрәтмәне дә бар аның, бары тик синонимнар гына күбәйде. Менә бу синонимнар белән телне байытып буламы? Әлбәттә. Әлбәттә. Кирәк микән? Мәсәлән, чөнки аларның һәр сүзе хәзер ниндидер төсмергә ия. Фәләнне аңлата, икенче синоним икенчене аңлата. Менә булай телне зурайту, киңәйтү кирәк микән? Телдәге сүзләр күбрәк булган сайын телнең байлыгы билгеләнә бит инде. Синонимнар һәр телдә дә бар, алар синонимик оялар үсә, менә сез әйткәнчә, һәм алар телне байыта. Әмма ләкин телдә, шул телдә тип эквивалент булса, тип сүз булса, аның ул сүз туры мәгънәсендә кулланырга мөмкин, һәм аның инде синонимнары сез әйткәнчә төрле төсмерләр белән башка очракларда кулланырга мөмкин. Яңа сүзләргә килгәндә безнең менә Ринат әйтеп узды, әйтик, популярлаштырырга кирәк, аны халык арасына кертеп җибәрергә кирәк дип. Бу яктан менә журналистлар, әйтик инде гәҗитләр, басмалар, төрле интернет басмалар шул исәптән ни дәрәҗәдә уңышлы эш алып барала. Безнең бит төрле календарьларыбыз бар, Юлдаш гәҗите бар, әлеге дә баягы бөтен сүзен тәрҗемә иткән. Аларның тәҗрибәсе тарала дип әйтә алабызмы? Сез әйткән гәҗиттәге тәҗрибә беренчедә каралмый, чөнки дөрес әйткәндә ул шәхсән мин үз тирәмдәге журналистлардан чыгып әйттем, бу елмаюдан башка бер нинди фикер уятмады. Инде менә сез тапшыру башында әйттегез, әлеге закон проектында норматив актлар лингвистик экспертиза уза дигән җөмлә әйттегез. Менә бу җөмләдә хәтта ки русча түгел, рус телендә дә бу сүзләрнең күбесе. Миндә без татар телен кызганабыз, миңа менә шу вакытта русларда кызганыч булып китте. Шуңа күрә бу закон проекты аңлашыла инде, закон үлгесе, канун үлгесе дип әйтәбез. Аңлашыла инде. Бүгенге чор таләпләренә күбрәк сәясиләштергән дип әйтәләр мөмкин. Хәзерге вакытта инде федераль үзәк җәмгыятькә шундый фикер җиткергә тырыша. Без үзебезнең әйберләрдә күп, без чит телдән, көнбатыштан берәберсенә алмыйбыз дигән фикерне җиткергә тырыша. Мәнәсә булып чыгар, чөнки бик сәер әйбер. Чөнки беренчедән шул IT технологиялар, бу санлы мәгълүмат дип әйтик, ничек төрлечә тәрҗемә итәргә була. Ул юнәлештә берничә йоңа сүзләр белән алыштырылып бетереп булмый. Икътисад мәсьәләсендә Кимави белән килешәм, чөнки кем нәрсәне уйлап таба, шул сүзне шул кертә инде. Гади генә әйтик, мәсәлән, шул инглизчә сөйләшүче катлам кавын дип әйтик, фәнни эшлекләр уйлап тапкан икән, билгесаярны, санакны, компьютерны, без инде телибезне, теләбез аны компьютер дип әйтәбез, һәм санак дигәч ул бездә беренче кертеп китмәде. Бераз гына рекламага гына бүленеп алыйк та, аннан соң синең белән бу әңгәмәне дәвам итәрбез. Реклама вакыты, кадерле дуслар. Эфирда Тояну нуктасы тапшыру, бүген алынма сүзләр турында фикер алышабыз. Рекламага киткәнче, менә Илнар, синең фикереңне генә дәвам итеп, компьютер санак дип әйттең бит инде, кирип китә алмады бу сүзләр. Ни өчен алар кирип китә алмыйлар, Айсылу? Андый тайпылышлар күп булды бит инде, әмма кабул итми тел ул сүзләрне, яңа сүзләрне. Айрыша яшьләр белән бәйле сүзләрне. Кеше гадилеккә омтыла. Нәрсәгә ияләшәсең, шуны кулланасың. Хәтта менә алма сүзләр килеп кергән очракта да безнең үзебезнең телдә аның эквиваленты бар икән, біз аны кулланабыз. Без яңаны алмыйбыз. Шулай ук бу очракта да безгә инде компьютер дигән төшенчә иртәрәк кирде. Шуңа күрә кеше аңа ияләште, аны куллана башлады, аннары санакны уйлап тапкачтан ул кирип китмәде. Әгәр бер үк вакытта килеп кергән булса, һәм шул ук журналистлар да, шул ук матбугатта дип әйтик инде, шул ук фән кешеләре дә ул сүзне куллана башлаган булсалар, ул кирип киткән булыр иде. Демәк, компьютер инде берегеп өлгерде. Әйе, берегеп өлгерде ул безнең. Мондай сораулар безнең бик күп булып тора, бик еш булып тора. Без бит инде нәшриятта, дәреслекләрдә тәрҗемә итәбез, әйме? Башка төрле китаплар тәрҗемә белән шөгыльләнгән чагында, менә бәлки шунда язырга кирәктер санак дип. Бәлки шул китапларда язырга кирәктер. Китапка кирип киткәнче ул кеше арасына кирип өлгерергә тиеш, шул ук матбугат арасында киң кулланыш табырга тиеш, шул вакытта гына. Әйтик, мәсәлән, һөнәр белән профессия, кайсын алырга? Һөнәр ул безнең таррак төшенчә, профессия ул белгечлекләрне аңлата торган төшенчә. Безгә шундый сораулар бирәләр. Нишләп сез профессия дип язасыз? Әйтик, технология дәреслегендә. Нишләп сез һөнәр дип әйтмисез дип? Алар икесе ике төшенчә, шул ук синонимик рәттә, алар икесе ике нәрсәне аңлата. Һәм мондый сораулар биниһая күп, алар бик күп. Әйтик, мәсәлән, мин бүген очраштым писмил дигән сүз белән. Монда берәрсе белә микән ул сүзнең нәрсә аңлатканын? Писмил дигән сүз. Башлану. Ул юк. Ул безнең аңлатмалы сүзлектә юк, яңасында карадык, искесендә карадык, диалектологик сүз булып чыкты. Әллә вөҗдансыз, әллә нәрсә шундыйрак мәгънәне аңлата торган.
Бисмил чуваш теленнән татар теленә кире кайткан сүз ул дөресен әйткәндә эшнең башы дигәнрәк мәгънәгә туры килә дип беләм, чөнки татарча-русча сүзлектә ул бар. Без татарча-русча сүзлектән карадык инде аны. Виждансыз дигән мәгънәсе булса, Ләкин аның чуваштан кайтса да, барыбер чуваш татардан алган булган. Тагын шундый ниләр була, проблемалар була, бигрәк тә ул тәрҗемә өлкәсендә. Менә алынмалар турында сөйләшәбез икән инде, ул безнең тәрҗемәгә дә килеп бәйләнә бит. Әйтик, бер көнне укыйм информация мәгълүмат агентлыгындагы баш исемне. Самолет егылып төште. Самолет ничек егылып төшсен инде ул? Менә шундый сүзләр, алар бик күп. Алар шул ук сүзлекләр белән бәйле алар. Ничек тәрҗемә итү белән. Һәм иң соңгы чиктә ул безнең белемсезлегебезгә килеп терәлә инде. Бездә менә тел байлыгы дип әйтәбез, төрлечә әйтергә була. Менә хәзер Илдар абыйга бирәсе сорау бар. Илнар әйтте бит инде, нәрсә булып бетәр белмим дип. Һәм бу канун өлгесенә татарча әйтеп әйтим әле шуны. Ияреп, башка депутатларның тагын үзләреннән тәкъдимнәр килә башлады, штраф шәпәргә тәкъдим итәләр. Мәсәлән, әгәр дә буза икән, ниндидер нормаларны, кануннарны дип әйтик инде, шикне чыга икән, уза икән, дәүләттә эшләүче кешеләр, дәүләткә эшләүче кешеләр штраф шәпәргә. Менә бу вакытта да мөхәррир миңа шунда ук кисәтү ясады. Штрафка тартып була, штраф салып була, штраф язып була. Әйдә штрафны шәпәмик инде дип. Бер караганда синоним, икенче якта менә мондый сүзләрне куллану. Ул шуп сүзләр дип саныйсыз, Илдар абый, аны шикелле. Әллә ул гадиләштереп сөйләүме ул? Телнең бит инде таләбе бар. Мәсәлән, телевидениедә алай сөйләп булмый торгандыр бәлки, чаян журналы өчен бата торгандыр. Тел стиль мәсьәләләре бит инде шундый. Менә бу төп мәсьәләгә килсәк, әгәр дә монда инде бу турыдан-туры безгә телевидение әһелләренә суга торган әйбер, чөнки штрафны әйткәнчә шәпи башласалар, бездән башлана. Чөнки галимнәр ярар, алар тел белән эшли, аларның эшләре җайга салынган, ничектер җиңел дип әйтмим, анда да катлаулы. Ләкин без көн сайын бит шушы тел белән практик рәвештә очрашабыз. Без тамашачыга көн сайын нәрсәдер салып торырга тиеш. Турыдан-туры. Менә шуңа күрә, әгәр дә бу закон үз көченә керсә, таләп итә башласалар, каравылны беренче безгә кычкырасы туры килә, чөнки куймагыз әле, ул бит сезгә кагылмый. Ул бит норматив актлар белән эшләүчеләргә генә кагыла. Әгәр дә федераль законга карыйбыз икән, 2005 елда кабул ителгән таләпләре буенча, аның башында ук язылган, әйтик инде рус теле турында сөйләшәбез икән, ул федераль дәрәҗәдә генә түгел, ул субъектларга да кагыла, җирле үзидарә органнарына да кагыла, һәм нинди әйтик анда юридик зат булуына карамастан, нинди оешма булуына карамастан, аңа да кагыла. Бу рус теле турында сүз барган әлбәттә. Үзгәреш торган пунктларда анда язылган. Нинди тәкъдимнәр керә бит әле? Телевидениедә эшләүчеләргә штраф салырга дип тәкъдим кертсәләр, карап буласың бөтенләй. Ул эскә килеп җитсә, аннары әкертен аска да төшә, аның өчен нитергә кирәк түгел. Ярдәме булуын булмас, штраф салуын булдырырлар. Анысы мин шулай да белмим. Штраф салуы мөмкин түгел, мин берсен нәрсәдән куркам. Менә Ким абыйга тагын кушылырга мәҗбүр булам. Чөнки хәзер беренче укылышы бар бит, моны икенче укылышы, фәлән укылышы, тегесе монысы бар. Менә шул басмаларда, этапларда да әйтергә кирәк инде. Һәрбер кеше үзенең тәкъдимләрен кертергә тырышыр. Һәм мин чын күңелемнән ышанам, табылачак шундый депутатлар, рус телен чистарту, рус теленең үсешенә республикадагы милли телләр зыян китерәчәк дип әйтүче табылачак. Әлбәттә. Менә иң курккан нәрсә мин шул. Штраф фәлән түгел. Әйе, арынабыз икән, чит ил сүзләреннән арынырга кирәк дигән шундый таләп куйсалар, татар сүзләре белән нәрсә булыр? Мәсәлән, инглиз теленнән кергән сүзне рус теленә тәрҗемә итәләр, ә безгә татар телендә ул шул инглиз телендәге сүз булып калачакмы, я булмаса без рус телендәге сүзне үзебезгә татарга күчергә тиеш булачакмы? Ул бит уртак сүзләр, лайфхак мәсәлән. Инде бу сораулар. Кэшбэк, лайфхак сүзләре бит инде иң беренче чиратта аларны тәнкыйтьли башладылар. Алар бит татар телендә дә бар. Әгәр дә законга буйсынып аларны рус теленә алып ташласалар, татар теленнән дә алып ташлыйлар димәк. Димәк, без аларны тәрҗемә итәргә тиеш булабыз. Әйе, тәрҗемә итәргә, үзебезнең сүзне уйлап табырга тиеш булабыз. Эш күбәя инде, шунсы тагында нигезләргә китеп эзләнергә кирәк булачак. Монда бит мәсьәлә ничек? Менә әле мин менә Кытайда эзләп табалар, үзләренең сүзләрен генә дип әйтәләр. Сеңдеп син инде Төркияне дә китердең, Төркиядә шактый уңышлы башкарылган. Төрк сериаллар карыйшың. Менә ул мәсьәлә дәүләт теленең үсеше, теленең яшәү рәвешенә дәүләт тәэсир итә ала. Ниндидер күләмдә. Менә Төркияне алабыз икән, каты кул белән
ныклап торып, әле ул 20-нче еллар ахыры дип әйтик, шуннан башлап излекле рәвештә шушындый сәясәт алып барылган очракта, менә андагы кебек үзгәрешләргә күпмедер күләмдә барып була. Кытайда инде ул Кытай үзе бер улы цивилизация. Ул цивилизацияга икенче күрше цивилизациядан үтеп керү, андагы миллиардтан артык халыкка барып җиткерү шушы сүзләрне шулай ук катлаулы. Инде ул алар кулланган сүзләр ни дәрәҗәдә уңышлы, ансына да бәяне Кытай тәгалә түгел, нидәгә әле күптән түгел генә съездлары узган оешмалар бирә. Дөресме ул түгелме? Шуңа күрә монда ул яклап та карарга. Инде безнең мәсьәләгә килгәндә, менә бер генә мәсьәләгә кагылып узасым килә. Ни өчен безгә катлаулырак, авыррак төрле синонимнар табу, тиешле сүзләрне табу. Без менә үзебезнең гасырлар дәвамында яшәгән менә бу вазгыятьтә үзебездәге булган тел байлыгы шактый гына тарайган. Әйтик, күршеләребез рус даирәсендә, инде ул әле 20-нче гасырга кадәрге чорда безнең барлык төрки дөньяда кулланылган сүзләрнең бер сүзнең, бер мәгънәсенең берничә варианты булган. Бүгенге көндә төркләр дә, казаклар, азәрбайҗаннар кемнәрдер куллана торган вариантлар ул бездә дә булган. Без шуларның берсенә, икесенә калганбыз, тарайганбыз да, тегеләр безнең өчен шит ят кебек. Менә ул аралашулар киңәйгән саен, безнең инде мөмкинлекләребез тагын да артыр дип уйлыйм мин. Чөнки багланышларны ныгытырга, багланышларны арттырырга кирәк. Менә бу тәрҗемәләр белән шөгыльләнгәндә башкасы һәм инде безгә менә лексикографларга, сүзлекләр төзүчеләргә бу мәсьәләгә бүгенге вазгыятьтә киңрәк карарга, бу эзләнүләрне тагын да арттырырга кирәк. Шул ук диалекталь сүзләрдән дә алып, һәм инде үзебезнең тугандаш халыклардагы тел байлыгын, алар безнең дә байлыгыбыз, аларныкы гына түгел. Шуңа аларга урын бар дип әйтәсез. Аларга урын бар, файдаланырга, киңәйтергә урын бар. Шуңа күрә безгә әлеге законны без үзебезгә дөрес итеп файдаланырга тиешбез. Үзебезнең телебезне саклауга, үстерүгә, яңа юлларын, ысулларын эзләргә тәргиш бирергә тиеш. Менә бу закон минем аңлавымча. Лингвистик экспертиза турында әйтеп уздылар, ләкин ул 2025 елдан гына гамәлгә керәчәк. Ул өлешләре, чөнки бу системаны гамәлгә ашыру юлларын эзләргә кирәк бит әле башта. Кем булачак ул комиссия дип әйтик инде составында. Һәм шунысы кызык, менә ул финанс ягыннан аңлатма язылган бу канун өлгесенә, һәм анда бюджеттан бернинди дә акча таләп ителмәячәк. Менә шушы үзгәрешләрне керткән вакытта дип әйткәннәр. Ни өчендер? Гәрчә аны кагазына гына да хайран акча китәчәк әле. Бу очракта, әгәр дә без үз арабыздан хәзерге булган институтлар арасында эзли башласак, тел тәртибен саклап тора торган нинди оешмалар таба алабыз. Менә ул мөхәррирләр әйтик. Сез эшли башлаган заманда телевидениедә ничегрәк иде дә, хәзер ничегрәк контрольдә тоту тел кулланылышын табып буламы хәзер андый белгечләрне? Дөрес түгел, энем төзәт дигән кешеләрне. Көндез чыраяндырып эзләргә калачакбыз. Әлегә Рабит Абибатулла исән, Асия апа Юнысовалар бар, менә Әлфия ханымнар һәм башкалар. Фуат абыйлар исән сау. Алар да бетсә, белмим, нинди хәлдә калырбыз, нәрсә булыр. Аннан элек бит инде менә терминология комиссиясе булган, эшләгән, ул хәзер бик аяныч хәлдә юктыр, ахырсы ул, белмим. Ул нәрсә белән шөгыльләнер ул комиссия? Булма, ул менә телгә керә торган сүзләрне, терминнарны махсус менә шунда өйрәнә торган оешма булган. Ул хәзердә бардыр кәгазьдәме? Юк, кәгазьдә дә. Әйе. Кәгазьдә бар, андый комиссиялар берничә бар, ләкин аларның эшләре бармый, чөнки алар җәмәгатьчелек тәртибендә эшләргә тиеш. Бер кемнең дә планы бар, планнан тыш эше бар, аннан ниндидер өстәмә эшкә кызыксынып, җитди рәвештә татынып эшләрлек теләге юк дип уйлыйм. Җәмәгатьчелек дигәндә без общественный дип әйтәбез. Әйе, җәмәгатьчелек тәртибендә, әйе. Эштән соң ниндидер нәрсәләр. Тагын бер мәсьәләгә кагылыйм инде, бәлкем күбрәк тә сөйләнелә торгандыр. Менә әлеге норматив документлар турында сүз бара. Инде әйткәнемчә, безнең 13-нче елда республикада кабул ителде закон. Татарстан Республикасында татар телен дәүләт теле буларак куллану турында. Аны дәвамы рәвешендә хөкүмәтнең карары чыкты 14-нче елда. Нәкъ менә Россия Федерациясындагы менә бу әлеге Думадагы закон проектының ялгышмасам беренче маддәсенең кайсыдыр өлешендә норматив сүзлекләр, кулланмалар, грамматика башкасы турында.
Менә шушы исемлек бездә эшләнелде. Ким абый, фикерегезне онытмагыз. Яңа канунның татар теленә йогынтысы турында без хәбәрләрдән соң сөйләшүбезне дәвам итәрбез. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясендә Россия Федерациясының дәүләт теле турындагы федераль законга кертеләчәк үзгәрешләр турында фикер алышуыбызны дәвам итәбез. Яңалыкларга кадәр Ким абый сездә тукталып калган идек. Татар телен дәүләт теле буларак беркетүче канун һәм аның мөмкинлекләре турында. Норматив документлар турында 14 елда бездә ул исемлек барлыкка килде. Шуңа өстәвендә әйтәсем килә, әлеге исемлек төзү закон проектына тәкъдим иттеләр, әмма ләкин ул Россия Федерациясының мәгариф министрлыгы приказы белән шул ук эшләр башкарыла башлаган иде. Хәзер ничәнче ел икәнен әйтә алмыйм. Моны инде хәзер дәүләт Россиянең хөкүмәт карарына таба үстерү юнәлешендә генә үзгәрешләр кертелә. Моны теге өр-яңа ибр итеп тә кабул итәргә кирәк түгел. Шуңа нигезле рәвештә бездә дә эшләнелде. Бездә инде ул хөкүмәт карары белән расланды. Мәгариф министрлыгыннан, мәгариф министрлыгы дәрәҗәсендә түгел. Хәзер менә редакцияләү башкасы турында норматив документлар, законнар кабул ителә, карарлар кабул ителә. Менә Дәүләт советы булсын, президент аппараты, хөкүмәтебездә, башка җирләрдә дә күпмедер күләмдә бар. Анда бар тәрҗемәчеләр, анда бар редакторлар, махсус шушы эш белән шөгыльләнүчеләр. Ягъни безнең бүгенге көнгә кадәр да ул Россиядә дә, Думада да, башкасында да бар. Алар нәрсәгә нигезләнеп эш итәләр? Менә шушы норматив сүзлекләр, грамматика, башкалар эшләнгән бит инде. Алар эшләнгән. Академия тарафыннан, башка оешмалар тарафыннан нәкъ менә әлеге тәрҗемәчеләр, редакторлар әлеге сүзлекләргә, грамматикага, кагыйдәләргә таянып, нигезле рәвештә эшләп киләләр бүгенге көнгә дә. Алга таба тагын да ничегрәк итеп экспертиза уздырыга җыеналар. Ниндидер махсус структуралар төзергә җыеналар. Һәм инде кемне кем контролировать итәргә тиеш булачак. Ягъни монда катлаулыклар бар. Шуңа күрә мин шикләнеп тә куям, үз вакытында бу шушы юл белән башланды микән, яңа баштан кузгатылды микән бу законга үзгәрешләр кертү мәсьәләсе димен. Ягъни кем батышка ачуын килгән сайын ниндидер мәсьәләләрне күтәрүме, әллә инде ул эзлекле рәвештә булган документларны гамәлгә ашыру юнәлешендә барыга. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтүм, безгә менә бу законга үзгәрешләр кертү башлана икән, безнең һәр юнәлешкә үзебезгә файдалы өлешләрен эләктереп алып, шушы юнәлештә эшләргә мөмкинлек ачыла. Әле мин уйлап торам, менә депутатлар турында әйтәбез бит инде, күп очракта должностные лица дип бирелгән инде анда. Дәүләт эшлеклеләре дип әйтик инде без аларны, урында утыручылар, түрәләр дип әйтсәк тә булаймы? Менә алар кануннарны язалар. Шуларның текстларын тикшерү турында бара бит инде беренче чиратта сүз. Аларны бер яктан тикшерә юристлар. Булар уйлап чыгарган әйберне. Бу теге канун ягыннан. Юстиция министрлыгы алар тикшерә. Бер эшләрен алар ябып куялар. Шуннан депутатлар трибунага чыгып сөйлиләр икән. Аларны күзәтеп тора, берәр төрле шикаят булса, этика буенча комитет дөрес сөйләде микән бу, ялгышмады микән бу дип. Шуннан килеп бар дәүләт думасының да, хөкүмәтнең дә бар аппараты. Андагы юристлар бөтенесе бу кагаз дөрес йөриме, дөрес якка киткәнме, дөрес штамп куелганмы, анысын тикшерәләр. Инде хәзер депутатлар ялгыш язмасын дип, тагын бер структура булдырырга тура булып чыга. Бәлкем монда мәгарифтән башларгадыр җәмәгать. Бәлкем ул депутатларны инде бераз тикшереп кабул итәргәдер эш урыннарына. Мәгариф өлкәсендә бәлкем берәр төрле үзгәрешләр кирәктер безгә менә бу телне ничектер менә шул үз калыбында тоту өчен. Аны шулай саклап калу өчен, Әлфия апа. Мәгариф өлкәсендәге үзгәрешләрдән дә кирәгрәк әйбер, мәсәлән, минемчә, ул дәүләт тарафыннан, безнең очракта, татар теле очрагында дәүләт тарафыннан татар теленең дәрәҗәсен тагын да үстерү. Без бит сөйлибез, әмма шул ук, мәсәлән, депутатлар арасында татарча сөйләүче депутатлар бик аз. Мин бик яратам Гайзатуллин Радик Рауфовичны сөйләвен. Шундый матур итеп финанс темасына татарча сөйли. Хәтта дефицит дигән сүз урынына берничә мәртәбә кытлык дигән термин кулланды. Термин дәрәҗәсендә кулланды. Ул дефицит түгел шунлыкта.
Юклык дигәнне аңлата, юклык, дефицит түгел, әмма ләкин бәлки кирип китсә, шул мәгънәдә аңлый башласак, начар вариант булмас иде. Аннары телчеләр әйтәчәк, сез дөрес әйтмәдегез дип. Ансын экспертиза комиссиясе билгеләде. Иптәш Гайзатуллин гомер буе финанслар белән эшли, ул кытлыктан нәрсә икәнен бик яхшы белә. Ул белә торган. Урынды куллана торган. Шуңа күрә беренчедән татар теле дәрәҗәсен тагын да үстерергә кирәк, һәм инде әлбәттә мәктәптә, мәгариф өлкәсендә телләргә мөнәсәбәтне яхшыртырга кирәк булачак, чөнки барыбыз да беләбез, соңгы вакытларда бердәм дәүләт имтиханнары кергәннән соң рус теленә игътибар бар, математикага игътибар бар, калган фәннәр ничектә икенче планга карап бара. Әмма финанс министры ул интервьюларны бик сирәк бирә, әгәр дә ул ешрак бирсә, бәлки аннан үрнәк алырлар иде башкалар. Телевидениедан ул без аны бик сирәк кенә күрәбез. Инде телгә әйләнеп кайтсак, менә рәсми телгә үзгәрешләр керә беренче чиратта. Ул вакытта рәсми тел белән сөйләм теленең арасы ерагаймы тагында? Менә ягъни рәсми телгә хәзер үзгәрешләр кертәбез, сөйләм теле нәрсә эшләячәк? Айсулу. Ул бит инде һәр вакытта да без татар теле дәресләрендә, мәктәптә укыганда укып үстек, өйрәндек, әйме? Безнең нидә сөйләмдә әллә ничә төрле стиль бар, әйме? Ул безнең сөйләм стиле, ул безнең официаль стиль, ул безнең хатлар язу стиле. Хәзер терминнарын бутарга да мөмкин инде мин аның, әйме? Ул рәсми стиль белән, официаль стиль белән, сөйләм стиле алар бер вакытта да бер-берсенә якын килмиләр инде. Алар янәшә үсәләр. Алар бер-берсенә комачауламый да, алар бер-берсенә ярдәм дә итми. Алар янәшә үсәләр. Менә без сөйләшәбез гади тел белән инде, мәсәлән, Илнарлар яза гади сөйләм стиле белән Ватаным Татарстан гәҗитендә. Шуңа күрә аларны укырга рәхәт. Татарстан яшьләре яза гади сөйләм стилендә. Закон проектларын безнең официаль стильдә эшлиләр, әйме? Аларны укыйсы да килми, кирип китәсе дә килми. Бу үзгәрешләрендә бик укыйсы килеп тормады, шулай да. Җәяшендәге лингвистик экспертиза янында редакторлык эшкәртүе дигән сүзен укып өлгердем әле мин аның. Анысын аңладым. Һәм менә бу стильләр алар безнең урынына карап аны куллана кеше. Әйтик, мәсәлән, бер җирдә без депутатлар алдында чыгыш ясыйбыз икән, мәсәлән, без рәсми стильдә сөйлибез. Әгәр күршебез белән сөйләшәбез икән, хәл-әхвәлләрен сорашабыз икән, ул вакытта без сөйләм стиленә күчәбез. Алар бер-берсенә комачауламыйлар. Алар янәшә үсәләр, алар параллель үсәләр. Алайда канун өлгесендә менә һаман да шул әлеге дә баягы сүзлекләргә басым ясыйлар бит инде. Менә норматив сүзлекләр булачак дип әйтәләр. Теге һаман да финанс кирәк булмаячак, бюджеттан акча тотылмаячак дигән эш тапшыра бит инде. Үзебездә сүзлекләр чыга, мәсәлән, ул оештырылган эш дип әйтик инде. Сүзлекләр чыгару ни дәрәҗәдә бүген без җитәрлек сүзлекләр чыгара алабызмы? Беренчедән, өлгереп барабызмы дип әйтүем инде тел үсеше артыннан. Икенчедән, менә ул сүзлекләрне бастыру сезнең җилкәгә йөкләнеп, егетләр федераль закон булды, субъектлар менә үзләре оештырырга тиеш. Әйдәгез әле сез теге татар теле сүзлеген калдырып торыгыз, менә монысы кирәклерәк, моны бастырыгыз дип әйтү мөмкинлеге бармы? Андый куркулар юкмы сездә? Иң баштан шуны әйтеп китим әле мин. Бу закон проектында норматив сүзлекләр турында сүз алып барыла, ләкин лингвистика ягыннан караганда булай да норматив сүзлекләр дигән термин бар. Һәм норматив сүзлекләргә капма-каршы норматив булмаган сүзлекләр куела. Академия тарафыннан төзелгән шактый дөресен әйткәндә барлык сүзлекләр дә диярлек, алар булай да норматив сүзлекләр. Норматив булмаган сүзлекләргә безнең берничә төр сүзлек керә. Алар диалектологик сүзлек һәм тезаурус типындагы сүзлек. Татар телендә мәсәлән, тезаурус типындагы сүзлек гомумән юк. Ул телдә булган бөтен сүзләрне язылышына карамыйча терки торган гомуми бер база дип әйтик инде. Андый әйбер бездә юк. Диалекталь сүзлекләребез бар. Бердән-бер норматив булмаган сүзлекләр шулар. Закон проектында норматив сүзлек дигәнгә нәрсә күз алдында тотыладыр? Монсы бер сорау, чөнки ниндидер әйтик тәрҗемәле сүзлекме ул, аңлатмалы сүзлекме ул, ниндидер норматив сүзлекләр исемлегеннән алып ташларга мөмкин түгел, чөнки ул төзелгәндә үк норматив булып төзелә. Biz vaqtında kışılıp alayım hadi. Rınat indi ol fen kişisi. Bu şarapta da indi ol fenni yaklap yakın kiledi. Normatif sözün ol indi fenni yaklap anlay. Zakonda indi ol benim anlamamca normatif itip takdim itiletirgan yani sözlükler var. Şulan birisi normatif sözlük itip hükümet tarafından bilgilene
күпмедер күләмдә үрнәк шушы. Әйтик, хокукый документлар, законнар, башкасын эшләгәндә, менә шушы сүзлектәге дәүләт оешмалары шушы сүзлеккә таянырга тиеш дигән. Нормаль сүз дигән сүздер инде. ялгышмасам 90 елда, 97 елда булды микән ул яңа гына әлеге кызып киткән вакыт дәүләт оешмаларының илме такталарында, аларның теге хатларындагы, теге бланкларындагы ниләрнең министрлыкларының, дәүләт комитетларының исемнәрен төрлечә яза башладылар. Татарча язырга дип стелдә сукканрак заман бит инде. Язалар бөтенесенең төрлечә бер-берсенең рәте башы юк. Шуннан инде дәүләт нидә хөкүмәттәге тәрҗемәчеләр белән, анда инде безнең шагыйрәбез, тәрҗемә өлкәсендә шактый эшләр башкалган Флора апа Тарханова белән дәүләт советы депутатлары белән ул вакытта алар анда күп иде. Фәрит Хәйруллович хөкүмәт рәисе буларак әлеге комитетның, телләр комитетының рәисе иде. Аның кулы белән бер китап барлыкка килде һәм инде барлык дәүләт оешмалары менә шушында язылган рәвешле үзләренең исем атамаларын шушы рәвешле язылырга тиешле дигән. Ягъни мин мисал өчен китерәм. Менә шушы рәвешле норматив сүзлекләр алар инде аларга ниндидер рәвешле вакалат бирелгән кебегрәк итеп аңлыйм инде мин. Ягъни менә бүгенге көндә безнең Фәннәр академиясында сайтны ачып карасагыз, анда зур хәреф белән язылган Тадзет дигән язу барлыкка килә. Татар теленең электрон зур электрон тупламасы дип атала. Анда безнең тарафтан башкарылган, безгә кадәр дә эшләгән олы галимнәребезнең лексикографларның электрон форматка күчерелгән 40-тан артык сүзлеге бер ноктага җыелганнар. Бер кнопкага басып, барлык сүзлекләрне дә шунда ачырга була. Ягъни менә шушы рәвешле без инде дәүләттә, дәүләт акчасына, дәүләтнең кушуын итү буенча инде фәнни яклап та якын килеп, без норматив сүзлекләр, өйрәткечләр, грамматикага әкренләп менә шушы әйбергә киләбез. Законда нәкъ менә шушы турда сүз бара торгандыр дип. Яңадан сезне бүлдерергә мәҗбүрбез. Безнең чираттагы реклама вакыты килеп җитте. Безнең белән калыгыз. Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы, татар басмалары һәм татар телевидениесе турында сөйләшеп алыйк әле. Илдар абый, сез инде яшьләр белән тыгыз элемтәдә, яшьләр бик күп килә, манзарага да, гомумән ТНВга да. Менә алар килгәндә шул алынма сүзләрне еш кулланалармы? Хәтерлим әле үзем килгәндә, мәсәлән, һәр вакыт популяр сүзен куллана идем. Менә популяр сүзенең гәрчә үз сүзе бар, танылган дигәнне аңлата. Әмма ул менә алынма сүз, яшьләр күпме шундый алынма сүзләр белән килүче, үзен татар телендә сөйләшәм дип уйлаучы яшьләр. Яшьләр бик күп һәм яшьләр тарафыннан күбрәк менә ул инглиз алынмалары килә. Чөнки алар шул мохиттә үсә, шунда тәрбияләнә дигәндәй. Аннан безнең татар журналистикасында шундый тенденция да бар шикелле сизәм мин. Ничектер менә инглизчә бер сүз кыстырмасаң, кимчелекле, ниндидер ни модный, не самодостаточный шундыйрак фасондарак килеп чыгадыр шикелле. Чәкчәк пати дигән кичәләр оештыралар, авыл пати дигән әйберләр бу татар журналларында язылган әйберләр. Һәм алар шактый күп. Бәлки алар кирәктер. Бәлки кирәктер, менә үзем дә уйлап утырам. Менә мин язып килдем монда килгәндә. Инглиз сүзләрен, мәсәлән, fast food, компьютер, инженер, аларның кем икән? Ноутбук, интернет, спикер, презентация, пати, байкерлар, әллә нәрсәләр бар. Менә һөнәр исемнәре, инде спорт төрләренең исемнәрен менә мин редакцияләгәнемне хәтерлим әле. Аларны тәрҗемә итә башласаң, җаныбыз чыгачак. Аларның бит инде күбесе телгә кирип ныгыган, калыплашкан, аны беренче тәптә булмый. Игътибар итәсе килә, менә сезне дәвам итеп кенә. Мәсәлән, easy, бик җиңел дигәнне аңлата. Чекать или чекать, белмим, тикшерү, рофл, шаярту, чил, ял итү, кринж, оятка калу, краш, ошатып йөргән кеше, койрык, икеле билгесе, пруф, дәлил, читер, ялганлап уйнаучы, читер микән инде ул, белмим. Бу сүзләрне ишеткәнегез бармы?
Бар кирәк инде булар безгә. Бар. Менә шушыларга үзебезнең эквивалентны уйлап табырга әлбәттә мөмкин. Безнең бит инде элек-электән шуның белән шөгыльләнәбез, шуның белән көрәшәбез дигәндәй татар теленең сафлыгы өчен. Без журналистикада укыган заманда да өйрәтәләр иде. Ленин бабайның төп хезмәте очистотя русского языка. Нәрсәгә без дефекты дип әйтәбез, когда можно сказать не пробелы или анда нәрсәдер дип менә шул әйберләрне үрнәк итеп алып, ә бит ул татар теленә дә шулай карый. Бездә дә андый сүзләр шактый күп. Мәсәлән, дедлайн дип әйткәнче, мәсәлән, кайчан китерәсең, кайчан була, кайчан көтик дип әйтеп була торгандыр дисең. Сез күп очракта теләсә нинди сүз турында сөйләмисез, Илдар абый. Сез терминнар турында сөйлисез. Терминнар алар төгәл эквиваленты булмаган өчен телгә керә. Шуның өчен һәрбер телдә тел ул ниндидер катып калган әйбер түгел, ул теге гәрәбәшендәге каткан чебен түгел. Ул һәр вакыт үзгәрә. Шуңа күрә монда ниндидер алына икән сүз, әйтик, идән түшәм кебек бөтен кеше таныган сүзләр урынына чит телдән бер кеше дә сүз алмый. Чөнки аның кирәге юк. Ә менә бу яшьләр куллана торган сленг дисеңме, яки диалекталь берәмлекләр күп генә керәшсәк тә диалектлар яши бит. Алар бит үзгәреп әдәби телгә күчкәне юк. Димәк, ниндидер параллель рәвештә алар яши алалар һәм кирәге бар икән, аларны кулланалар. Кирәге юк икән, ул күпмедер вакыттан соң үзенә үзе төшеп калачак. Бу һәрбер телдә дә шулай, рус телендә дә шулай, татар телендә дә шулай. Ләкин сез санаган бу сленгларның күбесе татар телендә бармы икән? Менә татар сөйләме вакытында. Менә югалар, менә татар кем аның белән шөгыльләнергә тиеш микән? Сленг булсын өчен пиар белгечләр шөгыльләнергә тиеш микән аның белән? Телдә сленг барлыкка килсен өчен шәһәр культурасы югары үсеш алырга тиеш. Татар теле шәһәр культурасы шәһәр мөхитендә ул дәрәҗәдә үсеш алмаган яшьләр җыелып татар телендә сөйләшеп, ниндидер аралашып, үзләренә кирәк ниндидер кызык-мызык әйберләр тапмыйлар. Бу безнең үз телебезнең, әдәби телебезнең үз хисабына байытырган чыганакларның берсе булыр иде, ләкин ул бездә юк. Безнең бүген бердән-бер үз хисабыбызга байытырган чыганак ул диалектларыбыз. Алар булганда без әле үзебезнең әдәби телебезне ниндидер юл белән байыта алабыз. Башка юллар барсы да алынмаларга кайтып калды. Терминга генә игътибар итик әле. Менә ничәнче елларда булды икән? 70нче еллар булды микән ул. Хәтта төзелеш өлкәсендәге бөтен терминнарда татарча бастырылган чын фәнни хезмәтләр югары уку йортларында кулланыла торган. Бәлкем ул архитектура институтында 90нчы елларда булдымы? Хәзерге көндә менә машинаны гына сүтеп җыя башла. Анда мәсәлән бәхетсез подшипник кына бар. Бер азмы күпме татарча бер өлеш кергән инде. Бәхетсез подшипник дип әйтәләр инде. Калганнары полуось мәсәлән, ярым күчәр дип аны берәү дә әйтми. Ул сәер дә инде ничектер. Выжимной подшипник мәсәлән, аларны бит инде кайчандыр тәрҗемә иткәннәрдер бит 90нчы елларда. Ул кешеләр кайдалар? Ул китаплар кайда китеп бетте соң алар? Бик җитди мәсьәләгә кагылдыгыз сез. Баягына да әйтик, мәгариф мәсьәләсенә килдек без. Мәгариф тулы канлы мәгариф, милли мәгариф, ул инде әлбәттә телне яшәтүче чараларның юнәлешләренең берсе булып тора. Менә 90нчы еллардан башлап телләр законы кабул ителгәннән соң без кайсы гына һөнәр юнәлешне алабыз икән, кайсы гына уку йортын, югары уку йортларны алабыз икән, аларның һәрберсендә аерым юнәлешләр буенча, физика буенча, химия, төзелеш буенча да, медицинада, ветеринария булсын, башкасында дәреслекләр чыкты. Ул биология буенча, география буенча, барсы буенча да югары уку йортларында укытырлык дәреслекләр. Менә шушы вакытта безнең инде бик күп эш башкарылды. Менә әле безнең мәрхүм Фатавый Ганиев җитәкчелегендә бүлекне җитәкли иде. Һөнәр терминнары юнәлешендә 20дән артык сүзлек чыкты һәрберсе буенча. Нәкъ менә шушы рәвешле баргандагына телнең электәнге яткан катламнарын күтәреп чыгарырга була, яши ала торган. Буларны бер карасак, бу инде үткәнгә карый торган сүзләр, терминнар булар. Булар киләчәкнеке түгел. Киләчәктә цивилизацияга бәйле рәвештә, компьютеризацияга бәйле рәвештә барыбер башкалар килә. Ләкин без бу юлны бер үткәнбез бит инде, без бер ярып башкабыз. Тегеләрен дә сакларга, саклау мәсьәләсе югары белем булмаса, мәгариф системасы тулы канлы эшләй алмаса, аны саклау, яклау мәсьәләсе бик шикле. Инде без еш кына иштәбез, менә башлангыч класста татар телен белә икән, ул аны гомер буе саклый, үзенең нидә яшәячәк, башкасы. Ул бит
әйтик дус иштең белән өйдә сөйләшү турында гына сүз бармы? Нәкъ менә без бүгенге көндә табырга катлаулы булган шушындый терминнар сүз байлыгын таба алмыйбыз дигән, нәкъ менә шуңа күрә ул тарая да. Аның башканы юк. Алга таба тараю тагын да нык булачак. Әйтик, матбугат юкка чыкта, башкасы юкка чыкса, шуңа күрә моның юлы шул гына. Ләкин кызганычка каршы милли мәгариф мәсьәләсе яңадан әкренләп 2000 еллар башыннан әкренләп юкка чыкты. Һәм Россия күләмендә бер генә милли республикада әлеге мәсьәләне күтәреп ала алмады. Потенциал юк, көчләре юк, белгечләре юк. Шуңа күрә алга таба безгә инде эзләргә кирәк яңа юлларын, бәлкем инде бүгенге булган нидә мәгариф системасының бүгенге булганына, әйтик, менә нәшрият аша төрле әйтик юнәлешләр буенча балалар өчен дә сүзлекләр, кызыклы сүзлекләр, рәсемнәр белән, башкасы белән, ягъни яңа юлларын эзләүдән туктамаска кирәк. Менә әле без әйтәбез әлеге закон турында. Әлеге законнар һәр вакыт булачак. Әлеге законнар һәр вакыт игътибар үзәгендә булырга тиеш. Бер туктаусыз турда сөйләшергә, бер туктаусыз әлеге юнәлештә эшләргә кирәк. Башка юлы юк. Тагын бер сорау бар. Менә бюджеттан акча кирәкми булып чыкты инде. Лингвистик экспертиза ничектер уздырачаклар инде аны субъектларга йөкләячәкләр. Монда бердән-бер юл бу канунны төгәл үтерүенә кадәр үтәүнең бердән-бер юлы. Миңа калса штрафлар кала әлеге дә баягы. Илдар дәүләт басмасында эшләүче кеше буларак штрафлар кертүгә ничек карыйсың? Мәсәлән, Латвиядә бар шундый практика тәҗрибә дип әйтегәндә, латыш теле бердән-бер дәүләт теле буларак беркетелгән. Һәм аның үтәлешен күзәтеп торалар, аның махсус комиссияләре бар. Һәм әгәр дә берәр төрле депутаткама, берәр төрле чиновникка дип әйтегәндә, түрәгәме шикаят була икән, ул үзенең эш вакытында латыш телендә җитәрлек сөйләшми яки җитәрлек белми дип шик белдерәләр икән, ул кеше халык сайлап куйса да чыгып эшләргә мөмкин. Һәм шулай ук инде әлбәттә штрафлар түләнергә тиеш була, һәм аның латыш теле белү дәрәҗәсен тикшерәчәкләр дә. Ул яңадан аттестация уза дигән сүз. Бәлкем штрафлар ул кадәр үк начар идея түгелдер. Бу якта инде менә татар теле, дәүләт теле дип әйтәбез икән, бәлкем әзрәк кымтыраклап алыргадыр. Штраф нәрсә өчен? Рус теле белмәгән өченме? Яки татар теле белмәгән өчен шул исәптән. Начар булмас иде. Бюджет безнең саллыгына сез әйткән кытлык быел безнең 27 миллиард тәшкил итә. Миңа калса яртысын тутыр идек без җиңел юл белән. Яртысын гынамы? Әмма бу без хыялга бирелдек инде. Без менә тапшыру икенчелешен без Татарстанда татар телен дигәндә, чөнки бу эшләр вакытында эшләргә тиеш. Менә үзгәрттем өчен генә телне үзгәртү ул бик зур зыян салачак һәм яшьләрне бөтенләй телдән тагын да читләштерәчәк дип уйлыйм, чөнки һәр нәрсә вакытында эшләргә тиеш. Без хәзер менә шул ук IT технология өлкәсендәге сүзләрне әле килешеп, бөтен җәмәгатьчелек белән бергә матбугат, калганы мәгариф бөтен килешеп үзгәрткән арада дөнья, глобализация әллә нинди яңа сүзләр уйлап табачак. Һәм без тагын артта калачакбыз. Шуңа күрә моны сүзле эшләргә кирәкми дип фикер. Яшьләрне этәрәчәк дисең, әмма бит штрафлар салынгач біз бит кайышны эләктерергә өйрәндек. Хәтерлисезме, бер кеше моннан әле 5-6 ел элек кайышны эләктермичә йөри. Машинада штрафлар барлыкка килүгә эләктерә башлады. Ул машинага утырып тормаячак. Ул синең татарчаңны бөтенләй сөйләшмәячәк аннар. Шул гына машинага утырмаячак. Кайыш эләктерергә кирәк булмаячак. Бик катлаулы мәсьәлә, ул да булса Айсылу әйткән самолетның егылып төшүе. Менә телгә төшмәгәч, гафу итегез, әлбәттә. Нишәргә тиеш була ул? Килеп төшә, хәрәкәткә очрый. Мәтәлеп төшәме? Фаҗигага тарыгандыр. Егылып төшмәй бит инде. Ул бит атлап барган җирдән былай торып кекрәйми. Китми. Иң зур проблемабыз менә телгә алмадык, мин киткән идем, ким алып сездән киттем әлбәттә. Без бит бүген мәгълүматның 90%-ын рус телендә алабыз, хәтта ки 90%. Безнең татар телендә 5-6 гәҗит, яры 10 булсын. Күбрәк булсын, әйдә. Ике телевидение, ТНВ Планета белән яңа гасырның гади аерылмасак. Һәм артистларның социаль челтәрләре. Без шуннан башка безнең китаплар әлбәттә. Асылына мен без бөтен әйбер безнең мәгълүмат русча керә һәм телисеңме, теләмисеңме? Артистлар татар телендә язалар әллә. Кайберләре. Штраф садылык булса да язалар әле. Әле алар язалар. Аны аерым диалект итеп әллә кайчан бүлеп чыгарга кирәк менә калса. Менә бу штрафлар мәсьәләсендә дә Илнар инде сада кирәк. Ягъни без һәр юнәлешнең файдалы якларын эзләргә тиешбез. Бер туктаусыз эзләнүдә булырга тиешбез. Штрафны да бәлкем ниндидер формада кулланып буладыр. Ягъни монда пряниге дә башкасы да.
Шуңа күрә монда бер туктаусыз эзләнүдән һәм инде дөнья безне цивилизация безгә бүгенге вазгыять әйтик илдәге гомумән әле тел мәсьәләсендә тарая икән, безгә бит беркем дә килмәячәк бу мәсьәләләрне хәл итәргә. Безгә димәк әлеге мәсьәләләрне эзләнүдән туктамаска һәм инде ул турыда күп сөйләшергә һәм инде эшләү мәсьәләләрендә карарга. Рәхмәт. Шуннан да федераль канунның нинди шикләрдә кабул ителәчәге әлегә төгәл билгеле түгел. Ләкин нәрсә булса да, без татар теленең дә дәүләт теле статусы барлыгын онытмыйча, федераль үзәктәге бу тәҗрибәне үз файдабызга да кулланырга өлгерергә тиешбез. Тел үз кануннары белән яши. Яши. Иң мөһиме шул. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Саулашабыз.